Им куркыныч менә шушында именно авариялар була инде. Нәкъ шушы урында ноябрь башында кичен юл аркылы чыгып баручы 45 яшьлек хатын-кыз һәм 6 яшьлек баланы машина бәрдерә. Мондый хәл беренчесе түгел, соңгысы да булмас ди җәяүлеләр. Кеше үлемен көтәләр микән инде, бик куркыныч, таудан төшә машиналар туктамый бит инде моннан. Балалар мәктәбе якында гына, бөтен балалар моннан йөриләр инде. Лейтенант Красиков урамындагы тукталышка чыкканда сул якта кискен бурылыш бар. Җәяүлеләргә машиналар, автомобильдәгеләргә җәяүлеләр күренми. Территорияның ландшафты шундый. Куркыныч, җирдә куркыныч. Нишләп? Нишләп дип әйтергә, барой машиналар, әйтәм бит, синең янда ук туктыйлар. Кайсылары, конечно, ераграк. Менә бүген мин 5 минут көтеп тордым. Машина булса, 5 машина. Чыгам дигән тагы düştü. Конечно, мин могу аларны задержать. Ну ладно, мин пенсионер, не тороплюсь. Җәяүлеләр өчен җир өсте кишүенә кадәр берничә метр кала менә шушындый юл билгеләре урнаштырылган. Алар буенча автомобиль йөртүчеләргә әлеге урамнан сәгатенә 40 чакрымнан да зуррак тизлек белән йөрергә ярамый. Моннан тыш игътибар балалар дигән билгә. Әмма җирле халык сүзенә караганда автомобиль йөртүчеләр әлеге билгеләргә игътибар итми. Шул сәбәплеме юкмы җәяүлеләр кишүе янында еш кына ЮХИДИ инспекторлары кизү тора ди халык. Әмма алар гына саклап бетерә аламы? Шуңа берничә тәкъдимнәре бар. Лежачий полицейский зур итеп салып куярга алдан диләр инде. Или тегендә өскә знак куярга кирәк, прям минимум итеп инде, чтоб барырга инде, чтоб куып бармасыннар. КамАЗлар бик каты йөри бит монда хәзер. Безнең стройкалар монда КамАЗлар урамда бик каты йөриләр. Юл чатына тизлекне үлчи торган камера куярга, светофор урнаштырырга тәкъдим итәләр. Өченчеләр җәяүлеләр чыгу урынын аскарак күчерү яклы. Әмма ул очракта халыкка урау юл узарга туры киләчәк. Проблемалары турында Юдино халкы Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталына да язган. Районның башкарма комитетында безгә гариза карыйбыз дип белдерделәр. Әлеге мәсьәлә юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссиясендә каралачак. Утырыш киләсе айда уздырылачак. Комиссия утырышында уртак фикергә килергә тиешләр. Бюджеттагы финансларга карап, аның шишелеш юллары һәм вакыты билгеләнә. Без әлеге мәсьәләне күзәтеп барачакбыз. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.